Тапшыруыбызны дәвам итеп, экраннар алдына Пенза өлкәсе Кече Троев авылында туып үскән күркәм хатын-кыз Магдиева Гүзәл Гаяз кызын чакырып алабыз. Бүген ул үзенең туган көнен каршылый. Ихластан аны әлеге гомер бәйрәме белән Тольятти шәһәреннән туганнары, апалары Рауза һәм Рушания, Хава, Лилия, Әлфия, энесе Аббас, Кече Троев авылыннан апасы Хафизә һәм Айсылу котлап, иң җылы теләкләрен ирештерәләр. Кояштай ягымлы һәм җылы булган кадерле туганыбыз. Син бу җиргә бары бәхет һәм шатлык өләшер өчен туган җаниясе. Авыл җирендә яшәп, үзеңнең шул кадәр сабыр, тырыш, түзем икәнеңне күрсәтеп, бик күпләрнең ихтирамын казана алдың. Бу җирдә син 3 балаң өчен газиз ана, без туганнарың өчен бик якын, кадерле кардәш тә була алдың. Синең яныңда без бар серләребезне ачык итеп сөйли алабыз. Булган кайгы-хәсрәтләребез белән дә бүлешә алабыз. Син безне гел аңлап, тыңлап, киңәшең белән дә, җылы сүзең белән дә ярдәм итә аласың. Раббым, сиңа бар җирдә дә өстенлек бирсен. Ни кадәр генә синең башыңа авырлыклар төшмәсен, белеп яшә. Иң олы ярдәмче ул үзе Хак Тәгалә. Бар йөрер юлларың, эшләрең кадерлебез тик уңышлы булсын. Онытма яшә. Син бу җирдә ялгыз түгел. Ярдәм итәр өчен без кардәш, туганнарың бар. Ни кадәр генә язмыш җилләре сине сындырырга тырышсалар да, син тал ботагы сыман яңадан бөгелеп тураерга гына омтыл. Көчле бул, үз-үзеңә ышанырга тырыш. Бәйрәмең көнендә берне телибез: саулык һәм олы шатлыклар. Балаларыңның кадер-хөрмәтен тоеп, яшә дә яшә әле. Туганыбыз туган көнен бүген билгеләп үтә. Без беләбез, аны алда бары бәхетләр көтә. Бер елмайса, бар җиһанга җылылык бер кисыман. Аның яннарында булсаң, тарала ни бар томан. Саулыгың какшамасында, уңышың артып торсын. Гомерең матур җырлардай алга агылып торсын. Биек кенә күтәр дә син, баш каеңны нык атла. Йоракларда булса да ул безнең барын онытма. Хөрмәтле Гүзәл Гаязовна, туган көнегез мөбарәк булсын. Бәхетле булып, алда да яшәгез әле. Туган көн гомер бәйрәмең, сузды кулларын, җыелдык синең яныңа. Якын дусларың, вакытлау гөл чәчәкләр, изге теләкләр, нинди рәхәт җыелышкач, якын йөрәкләр. Туган көндә зурлыйбыз, чын күңелдән котлыйбыз. Үтә гомер кыскара дип моңайма. Мәңге яшә, мәңге яшь бул картайма. Туган көндә зурлыйбыз, чын күңелдән котлыйбыз. Үтә гомер кыскара дип моңайма. Мәңге яшь бул картайма. Уйнап көлеп узмаган бит, үткән елларың, барында эзләгән тапкан алтын кулларың, сикәлтәсез булмагандыр. Үткән юлларың, үзең әйбәт булгач менә, бик күп дусларың. Туган көндә зурлыйбыз, чын күңелдән котлыйбыз. Үтә гомер кыскара дип моңайма. Мәңге яшь бул картайма. Бүгенгедәй гел елмайсын, нурлы йөзләрең, бәхетләр сирпеп карасын. Һәр чак күзләрең, туган көннәр кабатлансын. Тагын да теләкләрне кабул итеп, ал сине барысында. Туган көндә зурлыйбыз,
яшь булкан